Исәнмесез, эфирда шершәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Тукталыш павильоннары игланнар белән тулган. Әлеге реклама хезмәт күрсәтүче оешмаларга нинди зыян сала? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Шүп савытлары һәм скамияләр җитми, бәдрәфләр эшләми, шәһәрдәшләр ярбуйларының торышыннан канагать түгел. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Бөек җиңүнең 74 еллыгын каршы алабыз. Чаллыда нинди бәйрәм чаралары узачак? Бурычка акча яхшы эш тәкъдим итәләр. Чаллыдагы күпчелек тукталыш павильоны шундый игъланнар белән тулган. Бу күп шәһәрдәшләрдә ризасызлык уята. Моннан тыш хезмәт күрсәтүче оешмаларга да зыян сала. Закон бозучылар белән ничек көрәшәләр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Һәрбер тукталышта да менә шундый игланнар тактасы бар. Әмма реклама ябыштыручылар павильоннарның тышкы кыяфәтен бозуны кулай күрә. Кайбер игланнар берничә тапкыр кабатлана. Акмәчет тукталышында хәтта павильонның түбәсенә дә игланнар ябыштырганнар. Гадәттә шәһәрдәшләргә бурычка акча яки эш тәкъдим итәләр. Әмма чаллыларның күбесе кәгазьдәге язуларга игътибарда итми. Бу бик начар хәл. Моны бетергә кирәк. Ямсызләтәләр остановкаларны. Мин бу объявлениеларга карамыйм, алар ямсызләтеп, матур, так сказать, видно. Автомобиль юллары предприятиесе даими рәвештә павильоннарны юып чистартып тора. Очистка регулярно производится, но и объявления расклеиваются значительно быстрее. То есть буквально проходят сутки, 80% остановочных павильонов в нашем городе уже обклеены. Мы постоянно меняем эти покрытия, и буквально неделя проходит, и они в свой такой же вид, как видите, неэстетичный, превращаются обратно. Бер павильонның диварларын алмаштыруына да 40-60 мең сумга төшә ди белгечләр, әмма зыян салучыларны урында сирәк тоталар. Шулай да җәмәгать тәртибен саклау идарәсе белгечләре ел сайын 200-дән артык беркетмә төзи. Татарстанның административ кодексы буенча моның өчен гражданнарга 1 мең, вәкаләтле затларга 20 мең сумга кадәр, юридик затларга 25 мең сумга кадәр штраф каралган. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бәдрәфләр эшләми, чүп савытлары һәм эскәмияләр җитәрлек түгел. Шәһәрдәшләр Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына шундый эчтәлектәге хәбәр ирештерде. Сүз Фикърәт Табиев исемендәге яр буе турында бара. Ул яңа шәһәрдә урнашкан, шәһәрдәшләр фикеренчә, җаваплы оешма проблемаларны инде язгы җәйге сезон башланганчы хәл итәргә тиеш иде. Тукай яр буена карата да шикаятьләр бар. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Тукай яр буенда ял көне булмаса да кеше күп. Быел уңайлыклар артты ди шәһәрдәшләр. Пандус ясаганнар. Бәдрәфтә даими эшли. Анда чиста, хәтта сабын да куелган. Чиста, матур. Бу чисталыкны халык сакласа, шәп булыр иде, конечно. Тукай яр буен мәдәният һәм ял паркы муниципаль предприятиесе карап тора. 10-нчы комплекс җирле үзидарә рәисе Олег Иванов әйтүенчә, аларга карата шикаятьләр юк. Тик менә паркның функциональлеге генә сораулар тудыра. Җил яңгырдан ышыкланыр өчен урыннар каралмаган, спорт майданчыклары җитми ди ул. Вот все в городе сводится к тому, чтобы это было красиво, чтобы лавочки и красиво, чтобы люди просто ходили и гуляли. Но у нас же люди, им надо вот что-то поделать, то есть им надо в чем-то участвовать. Яңа шәһәрдә Фикърәт Табиев исемендәге яр буенда проблемалар тагында күбрәк. Алар ел сайын берүк, хәл итүче юк дип зарланды шәһәрдәшләр. Мусорный капчыклар, капчыклары күбрәк кирәк, урналар кирәк. Яшьләр, монда ял итүчеләр үзләрен яхшырак тотсыннар иде, чүпне ташламасыннар иде, бутылкаларын ташламасыннар иде. Менә бу кыймаларны буяп куйсыннар иде. Монда чүп савытлары җитми, һәм скамейкалар күбрәк кирәк. Менә бу бош кофе савытын мин инде кулымда шактый узак тотып киләм, чөнки 300-400 метр арада бер генә чүп савыты да күрмәдем. Яр буеның шактый чүпле булуының бер сәбәбе бәлки шундадыр. Тагын бер зур проблема бирдә бу елда бәдрәфләр эшләми. Алар ике урында, икесенең дә ишекләре бикле. Яңа шәһәрдә яр буе өчен шәһәр коммуналь хуҗалыгы муниципаль предприятиесе җаваплы. Сюжет эфирга чыкканнан соң җаваплы затлар шәһәрдәшләрнең зарына колак салыр дип өметләнәбез. Алда җәй, димәк яр буйларында халык тагын да күбрәк булачак. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Келесі мәгълүмат ураза тотучылар ихтибарына 9 майда сәхәр 1 сәгать 31 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 23 минутта башлана. 10 майда сәхәр 2 минутка иртәрәк 1 сәгать 29 минутта тәмамлана. Авыз ачу 19 сәгать 25 минутта башлана. Рамазан аенда ураза тота алмаган кешеләр уразаларын башка айларда тота ала. Бөтенләй тота алмаганнар исә һәр көн өчен фидия сәдакасы түләргә тиеш була. Быел аның күләмен көненә 200 сум итеп билгеләделәр. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. 9 май бәйрәме һәм ял көннәрендә медицина учреждениеләренең эш графигы үзгәрә. 9, 10 һәм 11 майда терапевт һәм педиатрлар иртәнге 9-дан көндезге 2-гә кадәр кизү торачак. Табибны иртәнге 8-дән көндезге 1-гә кадәр чакыртырга була. 12 майда поликлиникалар эшләми. Хастаханәләр исә бәйрәм һәм ял көннәрендә дә тәүлек әйләнәсе эшли. Җиңүнең 74 еллыгын бәйрәм итү 9 майда 9 сәгатьтә Муса Җәлил скверына чәчәкләр салу белән башланып китәчәк. Шул ук вакытта мәңгелек ут янында хәтер вахтасы башланачак. Традиция буенча сәгать 10-да Ватан-Ана мемориалы янында җиңү парады уза. 15 сәгатьтә үлемсез полк старт ала. Катнашучыларны стофларга тезү Хәсән Туфан проспекты буенча 14 сәгатьтә оештырылачак. Биредә җиңүне якынайтырга өлеш керткән якыннарының фотографиясын тотып биредә һәркем катнаша ала. 16:30 Чаллыда яшәүчеләрне һәм шәһәр кунакларын яр буе мәйданында театральләштерелгән тамаша көтә. Быел мәйданда зур экраннарда Мәскәүдәге парадны да кабатлап күрсәтәчәкләр. Ел сайын бит инде менә шушы кайбер кешеләр бит парадны яраталар карарга Мәскәүдә үткән. Шуңа күрә монда да барасы килә, телевизорда карыйсы килә. Шуңа күрә инде безнең карый алмаган кешеләр мәйданда карый алалар. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, якынлашып килүче җиңү бәйрәме белән котлыйм. Тыныч тормыш, чиста күк йөзе безгә. Сау булыгыз. Все получится. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия, ЭКО, ведение беременности.